Бүген үзенең матур 67 яшьлек тулган көнен Югары Терешка авылында туып үскән. Хәзерге көндә Карамалы авылында гомер кичерүче якташыбыз Насырова Рауза Ибрагим кызы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан улы Камил, кызы Ләйсән, улы Марат, хатыны Ләйсән, оныклары Марсель һәм Илдар кытлыйлар. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен дә олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, иң ягымлы әбекәй, алар сине бик нык яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яша, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Рауза Ибрагимовна, балаларыгыз юллаган күчтәнәшне, музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Матур туган көннәрегез котлы булсын.